Бер догадыр терелү. Агач ботагының очыннан бер дога күтәрелде. Коры агач ботагы язның бер иртәсендә терелергә теләде. Ләкин терелү нәрсә ул? Белми иде. Электән белсә дә, айлар үтү сәбәпле оныткан иде. Җансыз һәм коры бер шәрә ботак кебек калган вакыттан соң күп тә үтмәде. Бер бөре уянды коры ботак очында. Көн күреше җан өрде аңа кинәт. Яңгыр белән йомшарды, кояш белән җылынды, кызынды бу бөре. Җил белән тын алды. Бөренең бик мөһим бер теләге бар иде аларга. Җан яңгырда да юк иде, кояшта да, җилдә дә юк иде. Алар үзләрендә булмаганны агач ботагына да бирә алмадылар. Ул догалар белән җанланды. Чөнки агач йөзләрчә ботаклары белән дога итеп торды җанланыр өчен. Йөзләрчә ботактан меңнәрчә бөреләр барлыкка килделәр. Меңнәрчә бөренең догаларына кояш, болытлар, җир һәм атмосфера амин диделәр бер аваздан. Меңнәрчә яшел бөреләрнең догаларына яңгыр белән, кояш нуры белән, җил белән җавап яуды атналар дәвамында. Һәм ботаклар җанланды күз алдында. Агач җанланган кулларын тагы да күкләргә юнәлтте. Йөзләрчә ботак белән генә түгел, меңнәрчә кыяклар белән галәмнең Раббысына дога кылдылар. Агачның үзе дә бер барлыктан һәм галәмнең бер теленнән башка бер нәрсә дә түгел иде. Ул да җир йөзенең бер кыйтгасында галәм җиһанның телләренең бер теле иде. Гаҗәеп бер яз иртәсендә аның эченнән тыныч кына бер дога күтәрелде. Туфрак җанланырга теләде. Агачларны һәм чәчәкләрнең кулларын күкләргә күтәртте. Шул вакытта далаларның, болыннарның һәр аршинында меңнәрчә догалар һәр тарафка юнәлделәр. Кояш анда елмайды. Җил ераклардан сөенечле хәбәр китерде. Я бер яңгыры, я бер җылысы белән иксез-чиксез догаларга җавап килде. Һәр яшен яшенләве дә бер хәбәре иде яңгырның. Аларга бу җавапны яратучысы, Раббысы җибәргән иде. Җавапларга каршы яңа догалар күтәрелде җирнең һәр тарафыннан. Сансыз агачлар, сансыз чәчәкләр берләшеп дога иттеләр аерым-аерым телләрдә. Һәм бергәләшеп зикер иттеләр үзләренә җан бирүчене. Догалар укылды, җир йөзе аллы-гөлле төсләр белән елмайды. Язның йөзендә кабул булган догалар бәхетеннән елмаю гүзәллеге, шәрәфле куаныч һәм юаныч бар иде.